bir хатын кыз турында аят бар Коръәни Кәримдә. Аның исеме Хаула бинту Сә'ләбә. Аның ире була Аус. Икесе дә бик динле, бик иманлы гаилә булалар, балалары була. Олыгайлар булар. Олыгайгач буларның бераз характерда үзгәреп китә ахыр инде. Бер көнне булар сүзгә килде, ире белән. Сүзгә килгәч, бу ире Аус шушы хатыны Хаулага талак итә җаһилият вакытында кебек. Әйтә, шундый була талак, аның исеме була зихар. Зихар дигән сүз. Ул шундый булган талак, әгәр дә хатынына әйтә икән зихар дип, это означает от слова захр. Ты для меня как спина моей матери. Шундый булган никах, талак. То есть моны әйткәннән соң хатын кыз нишли? Хатын кыз хатын да була алмый, икенче кеше алмый. То есть кала синең иңдә как рабыня. Кризис проблема. Бу моңа әйтә дә, ире, нәрсә әйттем дип чыгып китә ишек алга. Бу хатын кыз нишли? Бу хатын кыз, җәмәгать, карагыз. Менә бу бик зур, моны китәләр галимнәр мисал иттереп. Ол Аллаһы Тәгаләнең аятын искә төшерә. Вот принимать, как решать вопрос Коръәннән. Тупиковая ситуация. Ире әйткән зихар чыкканда киткән. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә нәрсә? Фастаину биллаһи бис-сабри вас-сала. Аллаһтан ярдәм сорагыз ди, сабырлык һәм намаз белән. Сабырлык һәм намаз белән. Бар Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисе, как только проблема туды пәйгамбәребезне ди, первым делом ул укыган намаз. Кайсыбыз bir проблема тугач тәһарәт алып намаз укый. Пуф шалтыратабыз. Җәмәгатьтәге мәчеткә арттарак кирексәгез, арттанрак калып. Алда күрсәгез рәтләрне. Сөннәт намазларын укыган күрсәгез, җәмәгать бер теге уже выработанное движение бар җәмәгать. Менә бетнесенең кесәдә телефон. Менә алар намаз укыдылар да, саламу алейкум. Саламу алейкум ва рахматуллах. Именно булай. Это вот выработанное движение. Карап торды арттан. Бу якка сәлам икәндә кул монда уже. Все, вот движение шулай бара. Бу сәлам кул монда килгәндә телефон монда. Сразу. Бу ничә мәртәбә карыйм җәмәгать. Уже все вот такая выработка уже. Сразу телефонга кипшә. Бетте намаз хәзер телефонга. Расул әйтә, Аллаһ Тәгалә һәм пәйгамбәр әйтә, бер авырлык килгәч тә намаз укыгыз ди. Как только у тебя проблема, намазга бас. Как только нәрсә ишеттең, намазга бас. Бу хатын әйтә, мин намазга басам ди. Тата да 2 рәкат намаз укыды, Хаула бинту Сә'ләбә. И Аллаһ Тәгалә, я Раббым ди, миңа да ярдәм ит әле ди. Бу нинди хәл инде ди. Шушы хәлгә җиткәч, балалар үскәч, мин хәзер шундый хәлдә яшим инде ди. Кылы булып бу гаиләдә. Ире керәменең суынган ире, мин ди передумал ди, мин сине кайтарам ди, юк ди. Так не пойдет ди. Мин китәм пәйгамбәр янына ди. Китә пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямна керә. Иендә пәйгамбәр утыра, икәү хатыны Гайша белән. Бу хатын килеп керә дә, әйтә, минем ди Расулыбызга ди тыт-тыт кына разговор бар иде. Шуннан соң Гайша бераз күчеп утыра. Аларның йортлары да зур түгел җәмәгать, тегендәрәк кенә барып утыра. Бу килә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә әйтә, бу хатын, я Расулулла ди, әкрен пышылдап әйтә. Сыңна әйтә Гайша, мин алардан бер сүз кенә ишетмәдем. Шуннан соң бу әйтә, я Расулулла ди, минем иремне беләс бит инде ди. Сахаба иманлы кеше. Менә бу кирде ди, сүзгә килгәч ди, миңа да зихар дип әйтте ди. Мен хәлишәргә ди. Шушындый хәлдә калай бу ди. Расулыбыз әйтә, ну син ди талак кылынган бит инде ди. Син бит талак кылынган, хәзер нишлим инде мин ди.
Туктагыз әле ди, я Расулуллах ди. Ну как так ди? Мин хәзер ди, шушы хәлемдә ди. Иде ди, балалар янында кыл хатын булып йөргән тиешминде ди. Китә дә алмыйм, торып та алмыйм монда хатын кыз булып ди. Расул ди, мин нишлим ди. Мин нишлим хәзер сиңа ди. Шуннан соң бу хатын әйтә, я Расулуллах ди, я сейчас ди, у вас ди, сидя ди, рядом с вами ди, буду жаловаться на Аллаха ди. Я сейчас буду жаловаться на Аллаха ди. Представляете? Шуны әйтә, я Аллах ди, помоги мне ди, ярдәм итәр миңа ди. Карагыз, мәгә кеше ничек решать кризис. Шуннан соң Гайша әйтә, bir вакытын ди, мен ди күрәм ди, Пәйгамбәрбез ди дрожь ди, и я поняла, что аңа ди килә башлады ди вахи. И шушы вакытта җәмәгать аңа иңә сүрә Әл-Муҗадила, припирающийся, бәхәсләшүче. Allah subhanahu wa ta'ala әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها والله يسمع تحاوركما. Allah ишетте ди, синең янга килеп, синең белән бәхәсләшеп, миңа ди үзенең ире турында шәквә белдергән хатынның тавышын ди. Гайша әйтә, мин ди ишетмәдем ди. Аллах ишеткән. Шуннан соң Аллах та әйтә, кыскартып сөйлим инде бу сүрәне. Аллах та әйтә, әгәр дә ди ирегез ди сезгә ди зихар белән талак әйткән булса ди, моның битендә Аллах әйтә пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәр моны бу хатынга сөйләп тор. Такой диалог пошел. Аллах әйтә пәйгамбәргә, бу әйтә хатын, бу хатын. Хәзер бу пәйгамбәргә дигәннәргә. Әгәр дә ди ирең ди аятны сөйли. Сине кире кайтарырга теләсә ди, тогда ди бер кылны азат итсен ди. Бу хатта әйтә, кыл алырга акчасы юк. Кыл алырга акчасы юк ди. Шуннан соң Аллах әйтә, әгәр дә булдыра алмаса, такой диалог идет. Әгәр дә булдыра алмаса ди, 2 ай тотсын ураза бер рәттән ди. Сәламәтлек юган ди. Әгәр дә анда булдыра алмаса ди, 60 факирны ашатсын ди. Кире кайтарыш. Бу әйтә, юк бит инде Расулуллах ди. Юк ди, 60 кеше ашатырга да акчасы юк. Шуны әйтә Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, токтале, мен сиңа ди бер табак финик бирем әле ди. Я Расулуллах ди, мин үземнән тагын бер табак исем буламы ди. Бу хатын әйтә, була ди. Алып кайтып бирә дә иренә бер табак пәйгамбәребездән, бер табак үзеннән, теге 60 кеше ашата да, и хатынны кире кайтара. Менә җәмәгать бу Коръәни Кәримдә Муҗадила сүрәнең иңү сәбәбендә карагыз ничек иттереп кризис, сложнейший кризис могла остаться в таком положении. Но Аллаһ Тәгаләгә намаз укып сырак, пәйгамбәребездән килеп, ул битне пәйгамбәргә килү, бу көндә сөннәтне карау, хадисләрне карау, Коръәнгә таяну, Аллаһтан сорау, Аллаһ Тәгалә юлын ача. Ирен кайтара. Шуннан соң җәмәгать Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үлгәннән соң, Абу Бакр Сиддиқ үлгәннән соң, Гомәр бин Хаттаб радиллаһу анху халифа булган вакытта зур әллә кайсы зур башка илдән килгән делегатлар белән урамнан барганда, шушы Хәүлә алагайган, картайган әби таякка таянып килә икән юлда. Гомәр бин Хаттаб бу делегацияны китә дә, килә бу Хәүлә янына. Саламу алейкум ди, ничек хәлләрегез ди. Ва алейкум ассалам, әйбәт ди. Озак кына сөйләшеп тора, бу делегация китә дә кырда укып торалар Гомәр бин Хаттабны. Шуннан соң Гомәр бин Хаттаб килә дә булар янына. Сорыйлар, бу кем соң ди. Бу әйтә, бу хатын ди. Аллаһ Тәгалә белән 7 кат күк аркылы сөйләшкән кеше. Әгәр дә ди ул миңа ди басып тор минем каршымда дип әйтсә ди, 5 вакыт намазга гына бүленер идем ди. Аңа хөрмәтем зур ди. Шуңа күрә җәмәгать менә бу Коръәни Кәрим аятләре безгә бер дәлил булып тора.
үзебезнең тормышыбызда Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорау, Пәйгамбәрбез кушканча эшләү, аның сүзләрен аяк астына салмау, Коръәнне өйрәнү, үзебезгә анализ ясау, нәрсәне мин эшлим, нәрсәне мин эшләмим, нинди гөнаһларым бар, нинди кимчелекләрем бар, нинди минем тискәре гадәтләрем бар, шуларны үзгәртү өстендә менә бу айларда җәмәгать бер үзеңә карар кабул итеп, бер максат кабул итеп, шулар өстендә эшләсәк җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бөтен проблемаларыгызны чишәм ди.